Мошенниклык очраклары белән халык еш очраша башлады. Иң беренче очрак моннан 15 еллап электр килгән булган. Мошенниклар үзәк банклардан мәгълүмат алалар, утечка информация дигән зур шик тә бар. Бүгінгі көндә 44 җинаять эше кузгатылган, именно мошенничество белән связанный. Бүгінгі көндә иң распространенный мошенничество бара безнең интернет челтәре аша халкыбыз төрле товарлар сатып ала. Шул вакытта алданалар инде нык. И төрле банк хезмәткәрләре, ички эшләр бүлегеннән, прокуратурадан шалтыратып, сезнең акчагызга һөҗүм ясадылар дип, алдап кешеләрне төрле счетларга акча күчертерәләр. Октябрь айында мошенниклар бик күп райондашларыбызга шалтыратып, хисап счетында булган акчаларны куркынычсыз счетка күчерергә тәкъдим иткән. Бер катлылы яшьтәгеләр белән бергә яшьләр дә алдана. Чөнки мошенниклар бик көчле психологлар. Соңгы теркелгән җинаять безнең Октябрь авылыннан бер абый укытучы булып эшли. Мошенниклар шалтыраталар моңа, сотрудник полиция итеп представляться итәләр, сотрудник банка итеп представляться итеп, алдап акчасын салдырып, счетларыннан икенче счетка күчертерәләр. Тиз генә боерга теләүчеләр йоклап ятмый. Мошенниклар үзләрен күп очракта банк хезмәткәрләре дип таныштыра. Алдарның максаты кешене җибәрмәскә, мошенникларга акча күчерү белән аларны кире кайтару мөмкин түгел. Бүгенге көндә төрле таныш белешләрнең номерларыннан килергә может сообщениелар. Шул сообщениеларга кергәндә автоматически шушы номер белән привязанный банковский карталардан акча сниматься ителә. Онытмагыз, сезнең исеннән берәү дә кредит рәсмиләштерә алмый. Сезгә алынган кредиттан баш тартырга кирәк дип шалтыратсалар да ышанмагыз. Бу мошенникларның хәйләкәр алдау юлы. Бушлай сыр тәбедә генә мошенниклардан алданып кредитлар алып, әҗәткә батып яшәргә ашыкмагыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.